Hayırlı erте, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Ония Гыйбадуллина. Чыгарылышыбызны башлыйбыз. Татарстан президенты Рустам Минниханов республика сәнәгатен үстерү буенча киңәшмәдә тутыраклы эш һәм предприятиеләрне үстерү төп максат дип белдерде. Кичә ул Казанның дары заводында узды. Предприятиянең тутыраклы эше өчен Рустам Минниханов хезмәт коллективларын саклап калуны төп бурыч дип атады. Бигрәк тә бу квалификацияле кадрларга кагыла. Шулай ук президент импортны алыштыру мәсьәләләренә игътибар итәргә өндәде. Бу комплектлау җайланмаларын алмаштыруга гына түгел, предприятиеләрне яңа кирәкле продукция белән тәэмин итүгә дә кагыла. Казан Гипрония авиапромның элекке җитәкчесе Борис Тихомиров истәлегенә кичә Казанда барельеф ачылды. Аны Тихомиров җитәкләгән предприятие үзәгендә урнаштырганнар. Уланда 1970 елдан бирле эшли. Аның җитәкчелегендә предприятие илнең алдынгы проект фәнни тикшерү институтларының берсенә әверелә. Борис Тихомиров 2 ел элек вафат булды. Тантаналы чарада Татарстан Республикасы президенты Рустам Минниханов та катнашты. Татарстан парламент рәисе зона семинар киңәшмәсендә азык-төлек куркынычсызлыгы мәсьәләләренә аерым игътибар бирергә чакырды. Киңәшмә Буа районында узды. Бу очрашу Кукмара, Мөслим, Чирмешән районнарында узачак семинарлар сериясын ачты. Сәфәре барышында Фәрит Мөхәммәтшин ремонттан соң ачылган Буа үзәк район хастаханәсендә педиатрия кабинетында булды. Шулай ук Буа паркларының берсендә каштан үсентеләре утыртып, хәтер бакчасы акциясенә кушылды. Семинарда авыл халкының эшлекле активлыгын арттыру буенча сөйләштеләр. Ел сайын шәхси хуҗалыклар һәм фермерлар Татарстан авыл хуҗалыгы продукциясенең барлык күләменең яртысыннан артыгын җитештерә. Республика үзен тулысынча терлекчелек продукциясе белән тәэмин итә, әмма районнарда терлекләрнең баш саны кимү теркәлгән, көчле дәүләт ярдәме күрсәтелгәндә мондый хәлнең булуы мөмкин түгел дип билгеләп үтте Фәрит Мөхәммәтшин һәм фермерларны дәүләт ярдәме программаларыннан активрак файдаланырга чакырды. Менә шулай итеп җирле үзидарә органнарының җитәкчеләрен, бизнес әгъзаларын актив районның менә бүген 8 район монда җыелды. Буа районында тагын нинди мөмкинлекләр табырга була авылда яшәүче халкыбызның дәрәҗәсен күтәрергә. Нигә дигәндә авыл халкында безнең тарихыбыз, безнең телебез, безнең динебез, безнең гореф-гадәтләребез анда саклана. Башка темаларга күчәбез. Соңгы көннәрдә илнең төрле төбәкләрендәге урманнарда булган көчле янгыннар халык хуҗалыгына зур зыян салды. Меңнәрчә кеше йорт-җирсез калды. Россия президенты Владимир Путин игътибарны янгыннарны булдырмый калуга юнәлтте. Зыян күрүчеләргә тизрәк ярдәм күрсәтергә өндәде. Илбашы янгыннарга каршы көрәшү буенча махсус указ әзерләргә күрсәтмә бирде. Республикабызда янгыннарга каршы махсус режим дәвам итә. Соңгы елларда Татарстанда гомумән урман янгыннарын булдырма буенча күп кенә чаралар күрелә. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфонд хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм итү буенча уртак проектны дәвам итә. Узган юлы без Данис Минибаевка булыштык. 2 айлык Герман Сошинга да ярдәм кирәк. Малайның аягы чалыш, дәвалау таләп ителә. Табиб Германның уң аягын турайтуга дәвалау курсын билгели. Баланың тумыштан аягы чалыш. Бу хакта әти-әнисе Герман туганчы ук белгән. Мы как бы готовились внутренне. Без баланың авыру булып туачагын алдан белдек. Берникадәр шок хәлендә идек. Үзебезчә моңа әзерләндек. Тыныч кабул итәргә тырыштык. Дәвалау мөмкинлеге була дип ышандырдылар. Әлегә чалыш аяк сабыйга үзен сиздермәсә дә, көнгә берничә тапкыр массаж ясыйлар. У него всегда ножка получается к себе. Яткан чагында чалыш аягы икенче аягына кымачаулый. Бу балага уңайсызлык тудыра. Массаж ясагач аягы йомшара, аңа җиңелрәк була. Авыру катлаулы стадияда булса да, дәваларга мөмкин диләр табиблар. 2 ай дәвамында Германның аягына берничә тапкыр гипс салырга җыеналар. Шуннан соң махсус аяк киеме бреслар кидерәләр. Моны бала аякка басып йөри башлаган эшләргә кирәк.
Нужно как можно раньше начинать лечение ему для того, чтобы не произошло деформация. Никадәр иртәрәк дәвалауга тотынсак, шул кадәр файдасы булыр дип өметләнәбез. Бала үскән саен сөякләр авыррак формалаша. Төрле травмалар булырга мөмкин. Шуңа күрә дәвалауны сузмаска киңәш бирәм. Германның аягын дәвалау 124 мең сумга төшә. Гаиләнең мөмкинлеге юк. Без балага бергәләп ярдәм итә алабыз. Моның өчен 5542 номерына дети сүзен язып, SMS хәбәр җибәрергә мөмкин. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадио компания һәм Русфонд сайтларында. Алия Галиуллина, Ралина Абрамова, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Май айы булай да һәр кайсыбыз өчен кадерле бәйрәмнәр рухы белән уза. Быел исә аларга тагын бер дөнья күләм дип әйтсәк тә арттыру булмаслык мөһим вакыйга килеп кушыла. Тиздән Идел буе Булгарстанында ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуны билгеләп үтәбез. Бәйрәм белән бәйле чаралар турында тәфсилләбрәк таныштыру өчен сүзне хезмәттәшем Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле дин кардәшләр. Бүгенге чыгарылышыбызны Идел буе Болгар дәүләтендә исламны кабул итүгә 1100 еллыкны бәйрәм итү чаралары белән таныштыруга багышладык. Бу атнада Татарстан Республикасының министрлар кабинетында Идел буе Болгар дәүләтендә исламны кабул итүгә 1100 еллыкны бәйрәм итүгә багышланган брифинг узды. Журналистлар белән очрашуда истәлекле чараны әзерләү һәм үткәрү буенча республиканың оештыру комитеты рәисе урынбасары Васил Шейхразиев һәм эш төркеме катнашты. Менә кайбер безнең җитәкчеләр уйлыйлар инде ислам булгачтан 1100 ел булгачтан Татарстан булгачтан Татарстан үз чыгымнарын күрсәтеп безгә дә ярдәм итсен дип сорыйлар. Без әйтәбез инде безнең өчен бик мөһим. Безнең үзебезнең җумһуриятыбыз бар. Әйтәгез әле сезнең җитәкчеләргә чыгып алар да ярдәм итсен дип безнең президентыбыз Рөстәм Нургаев кайбер өлкәләргә җитәкчеләргә шундый хатта язып җибәрде. Әйдәгез шулай эшләп шуңа күрә әле ул 21 май булса да мин әйттем инде безнең план нигезендә 30 декабрьгә дә 2 елга да күчәчәк. Менә ул инде Җәмигъ мәчете дигәндә ул Түбән Новгородта капиталь яктан ремонт ясый торган мәчеткә дә шул ук Мәскәүдәге булган капиталь ремонт ясый торган безнең мәдрәсәгә мәчеткә дә анда без быел гына эшләп бетереп түгел 2 елга да бәлки күчербез. Шуңа күрә ул инде бәйрәм безгә омтылыш бирергә тиеш, рухлык бирергә тиеш һәм иң мөһиме, иң теләгәне ул безне берләштерергә тиеш. Берләштереп, кулга кул төшеп, алга бару ниятләр дә шундай бурычта куелган. Журналистлар белән очрашуда Васил Шейхразиев чараларның федераль дәрәҗәдә үткәрелүен һәм аларны уздыру өчен Россия президенты Владимир Путин йөкләмәсе буенча федераль оештыру комитеты булдырылуын искә төшерде. Булгарда чаралар 20 майдан башлана. Ак мәчет территориясендә инсталляция күрсәтелә. Казанда шул ук тамашаны 19-21 майда 1000 еллык мәйданы ягыннан Кремль диварында карап була. Төп тантаналар Булгарда 21 май көнендә уза. Бу көнне биредә 1100 еллык уңаеннан әзерләнгән почта маркасын рәсми рәвештә чыгару чарасы һәм Россия вице-премьеры Марат Хөснуллин җитәкләгән Идел буе Болгар дәүләтендә исламны кабул итүгә 1100 еллыкны әзерләү һәм үткәрү буенча федераль оештыру комитеты утырышы була. 11дә исламны кабул итү истәлек билгесе каршындагы мәйданда халык катнашында бәйрәм тантанасы башлана. Шулай ук Булгардан әвәл Казанда да бәйрәм белән бәйле чаралар 17 майда ук билгеләнгән. Казан Ислам хезмәттәшлеге оешмасының яшьләр башкаласы 2022 халыкара программасы кысаларында халыкара Коръән бәйгесе, 19-21 май көннәрендә Россия Ислам дөньясы Казан саммит 2022 һәм Россия хәләл экспо күргәзмәсе ачылышы була. 20 май көненә Казанның Җәмигъ мәчете төзелешенә истәлекле таш кую тантанасы билгеләнгән. Шулай ук милли үзенчәлек һәм дин дип исемләнгән татар дин әһелләренең 12-нче Бөтен Россия форумы планлаштырыла. Форумга барлыгы 1100 имам чакырылган. 1100 еллык уңайыннан Татарстан мөселманнары диния нәзарәте проектлары белән аппарат җитәкчесе Ирек Арысланов таныштырды. Ул яңартылган Казан басмасының әзер булуын һәм кулъязма Коръәннең дә тиздән язылып бетүен хәбәр итте. Моннан тыш Россия Ислам институтында башкарылган эшчәнлекләрнең нәтиҗәләре белән дә таныштырды. Брифингта Ибн Фадлан документаль нәфис фильмының трейлеры тәкъдим итилде. Аны Татарстан мөфтиятының Хозур ТВ мөселман телеканалы 2021 елны төшерә башлаган иде. Булгарский народ выбрал ислам, вопреки гнету хазарского каганата. Изживший себя тип отношений с Хазарией входил в противоречие не только с экономическим развитием,
но и с духовным выбором булгарских племен. Улар должен был созреть для того, чтобы быть государством. Татарстан мәдәният министры урынбасары Ленар Хәкимҗанов журналистларны мәдәни чаралар исемлеге белән таныштырды. Алар арасында концерт программалары, опералар, спектакльләр бар. Безнең 2015 елда дөнья күргән милли операбыз Карапулат безнең сахнага кире кайта. 18 майдан 22 майга кадәр 5 көн дәвамында Калин Тинчурин исемендәге театр сахнасында biz bu operаны күрсәтәчәкбез. Ислам сүзенең тамыры сәлам сүзеннән чыга. Ягъни тынычлык, иминлек, сәламәтлек дигән мәгънәләрне бирә. Барыгызга да тынычлык, иминлек, сәламәтлек теләп, бүгенгә саубулашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Җомга иртәсенә әзерләгән яңалыкларыбыз шулар иде. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Сау сәламәт булыгыз.